Hayırlı gün, hürmetli şahadaşlarımız, ülkenler, bilgen konaklar, balalar. Endi, kadir dostlar, bugün biz şuşu bik motor şorağa jığıldık. Şoranın ismi benim bolam Tatarcha Сөйлеші деп атала. Әлеге şorаны, әлеге проектны Шәһри Шолла газетасы оештырды. Bugün biz Йомғаклау концертына жığылдык. Һәм рәхәтләнеп бүген беренчедән ял итәрбез, икенчедән иң сәләтле шәһәребезнең иң сәләтле балаларын биредә шушы сәхнәдә күрербез. Конкрет алып алкышлар башлыйбыз. Проект үз телебездә сөйләшеп, милләтебез өчен горурланып яшәүче гаиләләрне, балаларны барлау өчен уйлап табылды. Һәм бүген инде шушы сәхнәдә татарча матур, чиста, рәхәтләнеп сөйләшүче сабыйлар, балалар чыгыш ясаячак. Кыскалыкта осталык диләр, шуңа күрә азаттан инде сүз белән әйдәгез башлыйк. Сәхнәгә менә шушы 54-нче гимназиядә белем алучы Таһир Шәйдуллинны чакырабыз. Таһир нәфис сүз остасы, алдынгы укучы, баянчы һәм татар малайы бәйгесе җиңүчесе дә. Таһир, рәхим ит, алкышлар, Таһир Шәйдуллин. Ажар-хәҗми татар теле. Туган җирең идел буе. Һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы җырдай моңлы татар теле. Ак аяп кыш бирәсенә өзелеп тора кызлар биле. Кызлар кебек шат чырайлы, ачык йөзле татар теле. Халкы кебек булган да син, хезмәттә син көне-төне, ир-егетләреңдә дәртле, гайрәтле син татар теле. Ассалар да, киссәләр дә, үлмәдең син калдың тере. Шукындырган чагында да шукынмадың татар теле. Яндың да син, туңдың да син, нишләтмәде язмыш сине. Дөньяда күп нәрсә күрдең. Эй, мөкаддәс тугай теле. Азалия Әйдиеваны чакырабыз. Азалия шулай ук нәфис сүз остасы. 14-нче гимназиядә белем ала. Төрле сәхнәләрдә чыгыш ясап, уңышларга ирешкән кызыл. Каршы алыгыз. Азалия Әйди. Ишле уңышлар. Одаштым ахыры, одаштым, колфагымда төшеп калган, инде нишлим? Тукта, кемдер килә бугай, нәрсә бу? Кашкынмы, җүнме, я өрекме? Кем син, сиңа миннән ни кирәк? Мин Шүрәле, бу урманның сакчысы, былтар дустымны көтәм. Син үзең кем буласың? Мин татар кызы, Азалия. Достар, devam ederiz. Һәм сәхнәгә 52-нче мәктәп укучысы Эльвина Минхаҗеваны чакырабыз. Эльвина татар кызы 2019, татар кызы 2021 бәйгеләре финалисты. И сөйкемле кыз, тамашачы күңелен яулаган кыз номинацияләре анытып, кечкенәдән йөргән Нисиринки бию ансамбле белән 2 ел созвездие йолдызлыкта катнашканнар. Быел 3нче урында алдылар. Рәхим итегез, көчле алкышлар, Эльвина Минхаҗева сезнең өчен дуслар. Тузанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар керделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга. Күпләре төренеп шигегә, калдылар еракта йокларга.
балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тормыйлар балалар, Иделдә һәм Дунай ярында. Уятма, йокласын, син ана айларны, елларны санап бар. Күңелдә һаман яшь, гел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Сугыш матур мизгелләрне урлады. Бит бар иде рәхәт чаклар. Уйнап, көлеп, биеп йөргән чаклар. Чарабызны Туфан гуманитарлы мектебендә сәхнәгә чакырабыз. Туфан шәһәребезнең 21-нче урта мәктәбенең 5-нче А татар сыйныфында белем ала. 2-нче номерлы балалар музыка мәктәбендә аенда уйнарга, җырларга өйрәнә, театр мәктәбендә шөгыльләнә. 2 мәктәптә дә гел яхшы битләрдән генә укый. Татар, рус, инглиз телендә язылган Туфаница маҗаралары китабы авторы да ул. Нәфис сүз, вокал, баян буенча шәһәр һәм республика күләмендә үткәрелгән бәйгеләр лауреаты. Өйдә гаиләсеннән кечкенәдән килеп татарча сөйләшә, буш вакытта дуслары белән уйнарга, әби бабасы белән сәяхәт итәргә дә ярата. Әнәсе Рифатны укырга, санарга өйрәтә, догыларда өйрәнә. Мин татар малае шуның белән горурланам ди. Йолдыз Шарапова интернетсыз авылда. Компьютерна качырып кайтардылар авылга. Интернетсыз ничек торырмын? Туры килер авылга. Үткән гасырда яшиләр, авылда юк интернет. Урамында койрык булган кечкенә авыз беләм инде. Минем белән дуслашырга алмый. Шуңа күрә мине күргәч, сикергәли, компьютерны хәтерләтә, эш пошырып тере эт. Миңа бит ул кирәк түгел, кирәк миңа интернет. Эш көн яман сулап инде. Хәзер бергә чабабыз, кызык эзләп йөгерәбез, якында ярабыз. Онытылды гел интернет. Инде дуслар шушы эт. Киләсе җәйгә кайтырман, кәтсин мине, кабат кел. Инде беләм, яшәп була. Экрансыз, интернетсыз. Тик белмим шәһәргә кайткач, ничек яшәр белетсез. Лицей интернетта укый, бик матур җырлый, Татарстан, Россия күләмендә узган бәйгеләр җиңүчесе ул. Башалыгыз Эвелина Сәлимова, ишетә алышлар. Demek Zakir Sirayev çapırabız. Zakir Sirayev, Zakir Kılıç'ın mektepte 3. sınıfta okuyup,
оқу алдыңғысы математика бойынша республика білем. Олимпиада озған елда бірінші орынды алған математикта екен әлі ол. Карате бойынша дүние көлем бәйгеде екінші орынды алған. Шулай езі бойынша шәһәр көлем ярышларда алдыңғы орындарынан алып келеді. Бәлкім елдызы һәм башқа нәфис сөз бәйгелерді уңышлы катнаша алды. Рәхмет, Закир Сирай. Ак мамак мендәрнең эшенә күмелеп, ул йоклый, төсенә сокланып үләрлек. Күкрәген тутырып, яшь иркен сулаудан, ал бәрхәт иренеп, аз гына суланган. Битләре пар алма, Миләүшә керфеге, тир белән чыланган ефәк чәч бөртеге. Өстеннән ул тибеп, өшергән ярманы. Өч бөртек кашында җыерган булган ул. Бадиянмы, Нәркисме, хуш исле кашагы. Куйнында билгеле, иң сөйгән курчагы. Шылт иткән тавыш юк, бүлмәдә шундый тын, кешеләр сөйләшә үзара шыпыртын. Чү, акырын, идәнгә нык басып йөрмәгез, йокласын туйганчы, уята күрмәгез. Бүлмәдә өч чебен бар иде, аны да шәл белән кудылар өлкәннәр ягына. Күрегез, никадәр кадерле баланың йокысы да назлы, күңеленә аның. Ул сәләтле, һәм сөйләгән зур. Табир, рәхмәт табир. Һәм сәхнәдә калдырып. Шафрабыз Азалия Кайбиевна, Азалия рәхмәт. Азалия рәхмәт. Искиткә чыгыш, бушлар для права слова Даудасина. Шафрабыз Ильвина Минхаҗева. Ильвина әйтә рәхмәтләр сәхнәгә. Ильвина Минхаҗева. Ильвина Галишова, тәкъдим спонсорларыбыздан һәм инде Шафрабыз сәхнәгә Туфан Гомәр. Туфанга да тапшырабыз. Рәхмәт хаты һәм спонсорларыбыздан рәхмәтләр. Туфан әфәри. Тагын бер катнашучыбыз шулда булса Ильвина Сәлимова. Ильвина Сәлимова. Оларда Шафрабыз сәхнәгә Лейла Сәдәрдинова, Лейла рәхмәт итегез сәхнәгә. Активлыгınız için Закир Шафрабыз, Закир Сираев. Әйдә Закир рәхмәт.